Ең мөһиме игътибар. Татарстанда Сиделка республика пилот проектын сынап карыйлар. Әлеге проект буенча эшкә сәләтсез кешеләрне карап тәрбияләп туру каралган. Ул федераль бюджеттан финанслана. Чаллыда проектның ничек үтәлүе белән без дә кызыксындык. Так, в 10 часов мы пьем чай, кушаем фрукты. Вот. А так она кушает в обед салатики, суп обязательно, чтобы было мясо, чтобы были белки. Так, пьем компотики, какие-то ягодки замороженные. Гүзәл Нургалиева күп еллардан бирле авыру кешеләрне тәрбияләргә булыша. Валентина Дмитриевнаны 1 елга якын карый. Авыруны диета буенча тукландыру, киендерү, эчке гигиена әйберләрен алыштыру аның төп вазифаларына керә. Халык телендә сиделка дип йөртелгән өй тәрбиячесе көн сайын 6 сәгатькә килә. Бу вакытта Валентина Дмитриевна белән шактый гына аралаша да. Все нужно делать с душой. Барысында күңел белән эшләргә кирәк. Күңелең белән эшләмәсәң берни дә барып чыкмый. Кеше миңа туганым кебек караса, мин дә шат. Аның 3 кызы да мине яхшы кабул иттеләр. Барысы да әйбәт. Это большая помощь для нашей семьи. Бу безнең гаилә өчен зур ярдәм. Безгә эшебезне ташламаска, гадәти тормыш ритмын дәвам итәргә мөмкинлек бирде. Чаллыдагы һәм Татарстанның тагын 20 районында мохтаҗ гаиләләргә мондый ярдәмне 2019 елдан бирле Содействие социаль ярдәм үзәге күрсәтә. Ул демография илкүләм проектының Сиделка пилот проекты буенча эшли. Быел Чаллыда 60 авыру кешегә шундый ярдәм күрсәтелә. Шәһәрдә 50-гә якын өй тәрбиячесе эшли. Чтобы попасть в проект «Сиделка», необходимо... Сиделка проектына эләгү өчен Чаллы шәһәренең социаль яклау идарәсенә мөрәҗәгать итәргә һәм гариза язарга кирәк. Ярдәм күрсәтелергә тиешле кешенең авыру икәнлеген махсус комиссия таный. Күп очракта пенсионерлар ярдәмгә мохтаҗ. Ә гомумән 18 яшьтән өлкәнрәк булган, эшкә сәләтен югалткан һәр авыру кеше әлеге хезмәтләрдән файдаланырга мөмкин. 2 яшәү минимумыннан кимрәк керемле гражданнарга хезмәтләр бушлай күрсәтелә. Проектны 2022 елга кадәр сынап карыйлар. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары, Чаллы.